Хәерле кич, иптәшләр, менә шушы үләнне кайсыгыз таный? Танымасагыз әйтәм, мәтрүшкә була бу, кипкән үлән, мәтрүшкә. Чәчәк аткан чагында җыела бу. Шушы мәтрүшкәне җыйган өчен рәхмәт әйтеп, үзебезнең картларыбызга рәхмәт әйтеп, яки апаларыбызга, абыйларыбызга кем шөгыльләнә, рәхмәт әйтеп, шуларны мин үзем белән алып килдем гәҗиткә төреп. Һәм шуны чәйнектә суны кайнатып, әзрәк суынгачтын, бер 80 градуслар калгачтын. Бер 5-10 минут үткәннән соң кайнап чыккачтын. Аны савытка салып пешерәбез. Мәтрүшкәне белсәгез, элек-электән кулланалар. Ул үлән русча әйткәндә тонизирует, яки безгә энергия кертә. Һәм булган вирусларны, чирләрне, антибиотик сыман шушы үләннең булган витаминнары аларга каршы көрәшә. Шуның белән безгә әзрәк кенә көч бирә тәнебезгә, сәламәтлекне сакларга булыша. Шулай алабыз да без аны. Булган иң гади генә асул белән җәй көне пикникка йөри торган шушындый савытым бар иде. Шуның белән пешереп куям да көн узын эчеп йөрим. Мәтрүшкәне кайнатып торырга кирәкми, чөнки белмим, шулай микән, юкмы икәнен, мин медик кеше түгел, но укырга яратам. Интернетта да язылган һәм китапларда да язылган. 100 градус кайнап чыккан су белән кайнатырга, пешерергә ярамый. Чөнки булган витаминнары барысы да үлеп бетә дигән. Менә 80 градуслар калган, 70 градуслар калган су белән пешереп, менә әле генә свежий су салып өстенә чәйнектән, мин шуны көн узын әз-әз генә эчеп йөрим. Сезгә тәкъдим итәм, рәхәтләнеп кулланыгыз. Җәй көне җитә, алдагысы айларда шуны җыеп әзерләп куегыз. Иң гади генә ысул, шуларны кулланып, бәлки исән-сау калырга булышыр да, һәм рәхәтләнеп алга таба тормыш итәргә безгә ярдәм итер. Ярар, сәламәт булыгыз.